Татарстан язучылар берлегендә тарихчылар һәм язучылар катнашында әдәбиятта тарихилык темасына түгәрәк өстәл янында фикер алышу булды. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалтдинов язмасында. Түгәрәк өстәл янында язучылар һәм тарихчылар әдәбият аша тарихны күрсәтү мәсьәләсен куйды. Татарстанның тарихы күп кырлы. Шуның эчендә язучы кайвакыт тарихи фактларны фантастик әсәргә әйләндерә. Шуңа да түгәрәк өстәлдә тарихчыларны язучыларга киңәшләшеп иҗат итәргә чакырдылар. Алда сөйләшелгән тема ул тарих темасын татарларның язучылар тарафынан яктырту мәсьәләсе. Бу бер дә гади проблема түгел чынлыкта. Чөнки минем күзәтүләр буенча татарларда булган тарихи романнарның тарихи җирдәге җитәрлек түгел. Кайбер кешеләр алыналар әһәмиятле темаларга, тарих буенча белемнәре җитми. Шуннан соң тарихи роман урынына яза башлар бер фэнтези. Шундай башларына не килә шуны. Бу начар әйбер, чөнки тарихи җирлек романнарда сакланырга тиеш. Һәр тарихчы фәнни эшендәге вакыйгаларны авыр тел белән сурәтли. Шуның эчендә язучыга ул фактларны аңлаешлы итеп җиткерү бурычы йөкләнә. Әлбәттә, тарихи әсәрләрне язу өчен тарихны яхшы белү таләп ителә. Шуңа да бу уртак эшне түгәрәк өстәлдә катнашкан язучылар һәм тарихчылар бергәләп башкарырга кирәк дигән фикергә килделәр. Тарихчыларның язучыларга шулай ярдәм итәргә теләүләре бик куандыра. Чөнки алар үзләре дә аңлап тормаскан мөмкиннәр никадәр кызыклы сюжет икәннән. Һәм ләкин безнең тарихчыларыбыз бик күп материалга ия. Һәм шушы язучыларыбыз әгәр шушы материалларны кулланып, тарихчылар белән бергә эшләсәләр, безнең татар халкында, татар телендә кызыклы әдәби әсәрләр, романнар туар иде. Нәкъ менә безнең каякта тарихи әсәрләрне тәнкыйтьләр бит, учларга барып җитәрлек түгел, кызыклы түгел, ышандырмый дип. Ул нәкъ менә шушы тарихчылар белән эшләп җиткермәүнең бер мисалыдыр. Түгәрәк өстәлдә сөйләшүне танылган әдибебез Әмирхан Еникинең шушы фикере белән куәтләргә мөмкин булыр иде. Яңа заман, яңа байлыклар тудыра, ләкин искенең дә яхшысын саклый белергә кирәктер ләбаса. Искәндәр Гыймалтдинов, Тахир Хәсәнов, Татарстан яулыклары.